Тапшыруыбызны дәвам итеп, экраннар алдына Иске Мастяк авылында гомер кичерүче милләттәшебез Алиева Галия Дәүләтша кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Шушы форсаттан Сызрань шәһәреннән кызы Гөлия, кияве Ренат, оныклары Эльвина һәм Эмилия, кодагысы Роза, кодасы Абдрашид котлап иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Хөрмәт итәр өчен әниләрне 2 гомер җитмәс иде ул. Иң кадерле, газиз кешебез син. Бүген әйтер сүзебез бар шул. Яраткан әниебез, сөекле әбекәебез. Синең матур туган көнең елда әниләр бәйрәме алдыннан килеп җитә. Без аны зарыгып көтеп алабыз. Чөнки бу икеләтә бәйрәм безнең өчендә. Шул уңайдан 2 бәйрәм белән дә котлап, үз теләкләребезне сиңа җиткерәсебез килә. Бу дөньяга безне тудырып, безне яратып, назлап үстердең. Безнең хакта гына уйлап сулыйсың. Хәлегездән килгән кадәр ярдәм итәргә тырышасыз. Хәзер инде арабыз азрак ерагайды. Сез безнең чын мәгънәсендә иң олы таянычыбыз. Без барыбыз да синнән әни бары үрнәк кенә алып яшибез. Хәзер инде мин үзем дә 2 тапкыр әни булдым. Синең исә сөекле оныкларың бар. Бу әкренләп гомер узып бара дигәнне үз чиратында аңлата. Якыныбыз безнең. Рөхсәт ит сине чын күңелдән котлап, башлап озын, саулыклы гомер теләргә. Бала оныкларыңның рәхмәтен, игелекләрен сизеп, алда да матур гомер ит. Киләчәгең үткәнеңнән матуррак булсын. Күпне күргән булсаң да син сынмыйча, сыгылмыйча яшисең. Әлеге көчле рухыңны алда да югалтма. Бәхетле бул якыныбыз. Ак карлар җиргә яуганда тугансың син дөньяга. Нинди теләкләр эзлиек иң хөрмәтле анага. Кышкы кошлар кунып сайрый, тәрәз төбенә иртәдән. Бүген безнең күңел таша, бигрәк матур хисләрдән. Бер уйласаң, шатлыклы да, моңсу да әни бу көн. Өстәдә гомер юлыңа тагын бер елым бу көн. Картаям дип уйлый күрмә. Бар кем өчен яшисе, бар бит әле кемнәр өчен изге эшләр эшлисе. Бәхетле бул, саулыклы бул, бәйрәмең котлы булсын. Табының артына якыннар, ни бар туганнар тулсын. Хөрмәтле кодагыебыз. Балалар теләген дәвам итеп, сине чын күңелдән бәйрәмең белән котлап, исәнлек, саулык телибез. Әкрен генә шулай кайгы-хәсрәтсез яшәп, бала оныклар бәхетенә шатланып яшик. Киң күңелле безнең кодагыйга алып килдек матур теләкләр. Олы шатлык, күп иттереп бәхет булсын кодагыебыз бүләкләр. Сине хөрмәт итеп яшибез без. Үрнәк гаиләң, тулы табының. Какшамасын еллар узган саен кадерлебез зинһар саулыгың. Хөрмәтле Галия Дәүләтшевна, балаларыгыз, якыннарыгызның теләкләренә без дә ихлас күңелдән кушылабыз. Бәхетле булып, матур гомер итегез. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Йөрәгеңә күпме насыйган. Син елмайсаң әнкәй әйтерсең лә, яктырыплар китә бар җиһан. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телем сиңа әнкәй якты көннәр, бәхетле һәм тыныч картлыклар. Мин бурычлы сиңа гомер буе, күрсәтергә хөрмәт кадерне. Син бит миңа әнкәй бу тормышта, якты кояш кебек кадерле.
çeşip yaşa bu dünyada, kütmegende kilsin şatlıklar. Dilim siňe enke ýakty günler, bäxtli hem tыныç gartlyklar. Bulsun kılgan dualarım, sikelteli tırmış yılında. Siňa bulgan barlyk hislerimde, rahmetinde şuşy jyrymda. Nurlar çeşip yaşa bu dünyada, kütmegende kilsin şatlyklar. Dilim siňe enke ýakty günler, bäxtli hem tыныç gartlyklar. Nurlar çeşip yaşa bu dünyada, kütmegende kilsin şatlıklar. Dilim siňe enke ýakty günler, bäxtli hem tыныç gartlyklar. Dilim siňe enke ýakty günler, bäxtli hem tыныç gartlyklar.